Хәерле, имин, матур көннәр, дуслар. Безнең авылдан сезгә ялкынлы кайнар сәламнәр. 9 май бәйрәмнәре белән барчагызны да шушы бәйрәмнәргә бакчаларда кешеләр гөрли, кайнап тора торган иде заманында. Инде алар хәзер бакча гына калды, барсы да. Бер әти анда тыр килеп эшләй бери. Печән чәчтеләр. Менә йортта әни. Безнең. Менә шулай бәрәңгене бушатып, шып, менә. Без үзебез агуламыйбыз, киленгә бирәбез агуларга. Ул агулый. Сез дә шулай чәчәсезме, утыртасызмы? Әти ерып чыкты. Шундый. Менә шулай бәрәңгене бушатып, шып, менә. Без үзебез агуламыйбыз, киленгә бирәбез агуларга. Ул агулый. Сез дә шулай чәчәсезме, утыртасызмы? Әти ерып чыкты. Шундый. Германский машина белән ерып чыгасың шушылай итеп тә, бәрәңгене шушында салып, аннан күмеп, Ә шушының кадәр инде, эй, бу инде 5 минутлык эш. Ә элек менә шушы печән бакчалары весь күп иде. Һәм безнең тагын бер ана тегендә әбинең бакчасы бар иде. Шунда да барып тагын бер 30 сотый гына чәчеп кайта торган. Менә шулай китеп китә. Менә болар салып бара. Ә без әти белән күмеп барабыз бергәләп. Менә шушылай бәрәңгене. Менә, дуслар, ифтарга балык әзерлибез. Илһам абыйсы оештырган. Рәхмәт, Аллаһ Тәгалә кабул итсен. Амин, рәхмәт, брат. Шәканып тора, чәй кайнап тора. Туганнар җыелып бергә балалар белән әбиләрнең йортларында. Амин, амин, Май амин. саен шулай Әй, бабайларны тугызынчы искә май алып, көнне. барыбыз да җыелып, Матур табигать. Барыгызны да бәйрәмнәр белән, дуслар. 9 май, Җиңү көне белән чын күңелдән рәхмәт әйтәбез әби-бабаларыбызга, тыл ветераннарына, барсына да. Рәхмәт сезгә, безгә шушындый якты күк йөзе бүләк иткәнегез өчен.